Сәлам дуслар. Соңгы вакытта подкаст дигән сүзне еш ишетәбез. Чит илдә инде ул күптән популяр, Россиягә дә аралашу, фикер җиткерүнең мондый форматы килеп керә башлады. Озын текстлар укып, ялыктыргыч видеолар карап, тәмам арыган кеше үзенә кирәкле мәгълүматны аудио тапшырулар аша ала башлады. Подкаст үзең өчен мөһим һәм файдалы булган материалны рәхәтләнеп тыңлау мөмкинлеге бирә. Әле тагын шундый үзенчәлеге бар, вакытны алмый. Тыңлау белән рәттән син башка эшләреңне дә башкара аласың. Әйдәгез, подкаст ничек эшләнә? Эштәлеге нидән гыйбарәт? Шул хакта сөйләшик. Подкаст сөйләүгә корылган документаль яки әдәби аудио контент. Аны үзеңә уңайлы вакытта күчереп алып та онлайн рәвештә дә тыңлап була. Бу формат 2004 елда iPod-ларның популяр чорында барлыкка килә. Британия журналисты Бен Хаммерсли iPod һәм бродкастинг дигән сүзләрне куша һәм подкастинг дигән төшенчә уйлап таба. Белгечләр фикеренчә, 2021 елда Россиядә подкастларны 16 миллион кеше тыңлаган булса, хәзер бу сан ел саен 10%-ка арта бара. Кешеләр аның шәхси бренд һәм бизнесны үстерү өчен уңайлы булуын аңлап куллана башлаган. Подкаст шул ук радио тыңлау белән бер икән бит инде дип уйларсыз. Әйе, охшаш яклары күп, әмма аермасы да шактый. Радио тапшыруларны радиостанция аша ирештерәләр. Аның мөстәкыйль ешлыгы бар. Подкаст бары тик интернет киңлекләре аша тыңланыла. Радио өчен барлык режимында сөйли. Анда үзеңә кирәкле тапшыруны туктатып торып та яки кабаттан тыңлап булмый. Подкастны син үзеңә уңайлы вакытта тыңлый аласың. Аудио контент буларак подкаст нигә кирәк икән соң? Хәзер шуларны карап үтик. Тикшеренүләр күрсәткәнчә, кулланучылар подкастларны юлда, эшләрен башкарганда, спорт күнегүләре вакытында тыңлый икән. Бу ике эшне бер юлы башкарырга ярдәм итә. Шул рәвешле вакыт янга кала һәм файдалы мәгълүмат алына. Бизнес өлкәсендә подкаст элемтәләр урнаштыру, халыкның ышанычын яулау җәһәтеннән алыштыргысыз эш коралына әверелә бара. Мондый форматтагы тапшырулар клиентка якынайта, зур компанияларның хуҗалары, хезмәткәрләре тавышын ишетү, шул рәвешле аларга якынаю мөмкинлеген бирә. Подкаст урнаштыру өчен бик күп мобиль кушымталар бар. Үзеңә уңайлысын күчерәсең дә куясың. Хәзер подкастны булдыру этапларын карап үтик. Иң беренчесе ул максат. Подкаст ни өчен кирәк? Шуны ачыклау. Яңа аудитория җәлеп итәргә телисезме? Берәр өлкәдә яхшы белгеч һәм үз белемнәрегез белән уртаклашасыгыз киләме? Бәлки, сату, реклама бирү мәйданы буларак кулланырга телисездер. Максатны дөрес итеп билгеләү сезгә дөрес юнәлеш табарга ярдәм итәр. Хәзер инде подкастның форматын, темасын ачыклыйбыз. Контент план булдырабыз. Максатчан аудиториягызга нинди темалар кызык булачагын билгелейбез. Монда шунысы мөһим, үзегез өчен кызыклы темаларны күтәреп, кунаклар чакырып теманы ачарга була, яисә инде аудиторияга ни кирәк, ниләр ишетергә тели, шундый юнәлештән барырга мөмкин. Хәзер форматын ачыклыйбыз. Аудио язмаларыгыз озын булачакмы, кыскамы, күпме вакыт таләп ителә? Спикер, белгечләр чакырсагыз, тиешле вакытка сыешмаска мөмкин. Аннары инде жанрын билгелейбез. Бу әңгәмә, интервью, монолог булырга мөмкин. Чираттагысы ул сценарий. Кыскача гына ниләр хакында сөйләячәгегезне язып куегыз. Ул сезгә тиешле вакыт кысаларына сыешырга ярдәм итәчәк. Шулай ук кунаклар чакырып әңгәмә рәвешендә оештырсагыз, сораулар әзерләргә дә онытмагыз. Хәзер инде тавыш яздыру урыны һәм җайланмалары кирәк булачак. Подкастлар яздыру өчен диктофон яки телефонда җитә. Бүген гади телефонда да әллә ниләр эшләп була.
төрле кушымталар, менә дигән иҗади продукт барлыкка китерергә мөмкинлек бирә. Бүлмәгездә келәм, пәрдәләр булса яхшы, алар тавыш кайтавазын йота. Ә менә сыйфатлы контент эшлисегез килсә, студиягә мөрәҗәгать итәргә, яисә үзегезгә кирәкле җиһазлар булдырырга кирәк. Бу компьютер, микрофон, микшер, колакчыннар, тавыш режиссеры ярдәме дә кирәк булуы мөмкин. Подкаст язылды. Хәзер аны монтажлау эшенә керешәбез. Моның өчен махсус программалар ярдәмгә киләчәк. Язманың фикер чуалган, артык урыннарын кисәбез, шит, ят тавышлар кергән булса, аларын да сөртәбез, музыка, махсус эффектлар кушабыз һәм подкаст әзер. Музыка сайлаганда игътибарлы булыгыз. Кайбер платформалар шит ил көйләрен кабул итми. Ә хәзер инде подкастны тиешле платформага урнаштырыгыз, тыңлаучыларыгыздан лайклар, комментарийлар сорагыз. Мин дә сезгә бер лайк куярмын. Килештекме? Алайса, безнең Telegram каналга язылып кой. Сау бул!